Яңасы каналында халкыбызның яраткан тапшыруы Җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәле. Җырлыйк әле. Хәммәгезгә дә шифалы ва дәвалы, күңелле ва рәхәт, мөмкин кадәрлек сихәтле яллар белән без башлыйбыз. Әлбәттә инде без бүген җырлыйбыз, аларны да түгел рәхәтләнеп, күңел ачабыз. Ял итәбез бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә җырлыйк әле. Ассаламу алейкум, хөрмәтле җырмый сөюче яраткан тамашачыларыбыз. Бездә сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Hörmətli tamaşaçılar, bugün bizdə qonaqda tanılğan jırçılar. Ни сәбәпле алар бүген безгә җыелганнар, анысын тапшыру барышында белерсез. Хәзер әйтегез, мөхтәрәм дуслар, көчле алкышлар белән шаугыр килеп тапшыруыбызның төп уенчыларын сәламлик әле менә алар үзләре. Беренче уенчыбыз Алсу Фазлыева. Алсу Фазлыева сезнең көчле алкышларыгыз, икенче уенчыбыз Азат Фазлыев әлбәттә. Üçüncü oyunçumuz Zərina Həsənşina. Zərina Həsən. Әлеге җырчыларны инде барлык тамашачыларыбыз да яратып, тыңлый беләләр аларны. Әлбәттә, һәр берегезнең күңелендә аларның җырлары яши торгандыр. Рәхмәт сезгә иҗатыгыз өчен, вакыт табып безгә килгәнегез өчен. Хәлләрегез, кәйфләрегез ничек? Әйбәтме җырларга әзерлек? Бик әйбәт. Аллага шөкер. Ярар. Менә халык җырларын онытып бетермәгәннәр микән? Тикшереп карыйбыз инде бүген сезне. Уенчылар инде күптән җырларга әзер. Тамашачыларыбыз урыннарында ашкынып, җан атып җырлый башладылар дип әйтсәм дөрес булыр. Музыкантларыбыз, сез әзерме? Димәк инде бергәләп матур итеп үзебез шәрәхәтләнеп Җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем. Биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл алачак. Димәк, уенның һәр өлешендә 30 балл алып булачак. Oyunumuzun birinci ülüşü Tınla Əli diп атала. Tapşırığımızın avtorı Nəcib abay sizgə xalq küylərin oynayacaq. Siz indi onu anlab alıb, tügəl itib, ismini aytıb verirgə tiyiş bulasız. Xalq ara күп sanlı konkurslar, festivaller, laureatlары булган егетләргә, кызларга татар халык җыры. Ул бары тик беренче тур гына, инде шуңа күрә сез моны судагы балык сыман җавап бирәчәксез. Һич шигем юк. Хәзергә әйдәгез әле уен коралларын алып. Инструментларда уйнау осталыгыз тикшереп карыйк. Сез гадәттә микрофон тотарга ялешкәнсез. Монда уен коралы кирәк. Җавап бирү әзерлеген әйдәгез. 1 2 3. Менә. Шушылай иттереп, җавапның әзерлеген белдерәсез. Бер-берегездән уздырам дип, кызык итеп, матур итеп, бер-берегез белән аралашып, уйныйбыз. Төгәл җавап кирәк җәмәгать, төгәл исем кирәк. Җырның сүзләрен белү аз. Төгәл исемен искә төшереп, безгә яңгыратасыз. Уеныбызның беренче өлешен башлык тизрәк. Әйдәгез җәмәгать, әйдәгез. Уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Тыңла әле, бу көйнинде җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Уеныбызның беренче өлеше башланды. Беренче көй яңгырый. Нәҗиб абый, рәхим итегез әле. Азат башта бәләкәй генә тартып карады, ишетелмәгәч тагын да катырак итеп тартты. Алсу азгына соңга калдың, азга гына. Сикердем читәннәргә дә. Узату. Афәрин. Бирешергә килмәгәннәр, уйнарга килгәннәр. Ни өчендер белмим, Азат өчен мин кирләп чыктым. 10 балл синеке, тәбриклибез.
Искитмәле матур итеп, моңлы итеп, әлеге сынауны үттегез. Алга таба профессиональ җырчылар бит алар, Азат. Әлбәттә, җәмәгать. Алга таба нинди сынау көтә икән сезне? Нәҗип абыйга сүз. Опа. Мин Зәринәне ишеттем. Зәринә Хасан шин өлгеррәк булды шул Азат. Босқан атымы? Елме бутыймы? Юк. Икенче булды Азат. Мин бит бер юл әйттем, мин беләйдем. Икенче Азат. Әйтсен. Алсын. Әйдә әле. Суда yüz alasыңмы? Мин сине күрмәй түз алмыйм. Син түз аласыңмы? Гармунчы булсын ярым. Гармунчы булсын ярым. Афәрин. Сразу білдім исімін. 10 балл Алсыныqı. Нижесің енді күз, үмә вақыты. Зәринә. Теге, блогыңда барған қызықлар әлі хаман давам ите. Рәхмәт, дуслар, енді әлбәттә ойын қағидасы бойынша бірге жырлыйбыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле җанатарлар. Бездә рәхәтме? Чөнки бездә тире тавышка башкарыла торган тапшыру, инде әлбәттә үзебезнең җырлыгы тапшыруның музыкаль инструменталь ансамблен игълан итеп китик әле. Скрипкада Марат Аюпов. Марат Аюпов. Айнур Мурат. Айнур Муратов. Һәм инде тапшыруның баш мөхәррире Нәҗип абый Бәдретдинов. Нәҗип Бәдретдинов. Тамашачыларыбызга, җанатарларыбызга мөмкинлек бирсәң, инде әллә кайчан шушында чыгып биерләр иде. Кайвакытны кыйынсынып тормагыз, рөхсәт бар. Әйе. Рәхмәт. Инде мөхтәрәм дуслар, безнең уйныбызның беренче өлешнең соңгы соравы да килеп җиткән. Шуңа күрә Нәҗип абыйга сүз. Азат белсә дә, белмәсә дә уйный бугай ул? Сарман. Юк. Белмәсә дә уйный. Зәринә, синең... Сарман дип уйлаганым шул. Юк шул. Ышаш. Аз гына тыңлап өлгермәдегез. Аз гына азакы. Әлеге җырны. Ага, алсу. Җизнәкәй. Дөрес. Җизнәкәй шул. Та-та-ра-та-та, та-та-ра-та-та. Без Сарманны гына тыңлап өлгердек. Менә алсу. Җизнәкәйне өлгермәдек. Минем янәшәдә басып торуым Нәҗип абыйга якын булуының файдасы. Күрдеңме? Соңгы ноталарны ишетеп өлгердең һәм нәтиҗәдә 20 балл дуслар. Афәрин. Азат белән Зәринәгә ашыккан, ашка пешкән диясе килә. Тәрәзәләрне
yaktın baldızım yalnızım. Altını baldan giygenege baldızım yalnızım. Altını baldan giygenege baldızım yalnızım. Bu yüzlerin ilk saraylar çizmekey. Bu yüzlerin ilk saraylar çizmekey. Seni üzülüp giygenege baldızım yalnızım. Seni üzülüp giygenege baldızım yalnızım. Başına dik müldür çizmekey. Başına dik müldür çizmekey. Karavatım dipbele baldızım yalnızım. Karavatım dipbele yalnızım yalnızım. Baldızını nigetir çizmekey. Baldızını nigetir çizmekey. Cemaatım dipbeledim baldızım yalnızım. Cemaatım dipbeledim baldızım yalnızım. Baldır suyu yazılı diler çizmekey. Baldır suyu yazılı diler çizmekey. Yazık bazık başına baldızım yalnızım. Yazık bazık başına baldızım yalnızım. Yazık bazık başına baldızım yalnızım. Baldızım yalnızım. Oh, rəxət. Parlak mizgin. Алсу бірінші ойыншыбыз син, сүз сиңа. Әлеге йолдызларны инде яктыртып торырга кирәк түгелдер. Аларны күп кенә милләттәшләребез һәммәсе дә белә, аларның җырларын беләләр дип әйтеп киттек янәдән. Шулай да үзегезнең иҗатыгыз турында, үзегез турында, әлеге премиядә катнашачак җырыгыз турында сөйләп китсәгез, һәр тамашачыбызга да кызык булыр дип уйлыйм. Bu yıl biz rüyana jır başkarabız. Sinde bulup, minde bulup деп атала. Hem Авторлары? bu jırның авторлары Güzeliye Küyü, Elvira Ahmetova sözleri. Bu jırga klipte düşürdük. Şimdi zengin ekranlarda ol bара. Jırны büyük көп сұрадылар. Қошан шыға деп енді hem biz bu jırны шығарышқа көтеріп алып, яратып тыңлайлар қазіргі вақытта. Hem bu jырыбыз шушы премияға лайық болуға біз бик шат. Рәхмәт, біз дә сезнең өчен шатланабыз. Иҗатыгыз, әлеге җырыгыз озын гомерле булсын, халыкка һәм үзегезгә шатлык, куанычлар алып килсен. Amin. Şöyle biz. Хәзер без Алсуның бәхетен сынабыз, хөрмәтле тамашачылар. Алсу куркыныч әйбер түгел, бары тик экранга карап, үзең яраткан, күңелеңә якын булган бер уен коралын гына сайлап яңгыратырга кирәк. Кайсы сиңа якынрак? Ни өчен икәнен әйтсәң дә ярый. Saksafon. Саксофон. Ашыгали саксофонна. Саксофон артында ничә сан, нинди сан яшерелгән икән җәмәгать. Алсу. Кызганыч 0. Bir atlı yıllar uza, kömüş salıp şeşelerime. Şulayda mini şana, yaşın mullap yaşın erime. Biz beşirge yoktu şolu, yemistirge yarattılgan. Gitmemeli yaşlığımdan, yaz gelleri arasından. Yaz gelleri arasından. Biz beşirge yoktu şolu, yemistirge yarattılgan. Gitmemeli yaşlığımdan, yaz gelleri arasından. Yaz gelleri arasından.
Yazlar alıp gülü gözden, alda ele ah ümitler, yürek kamanın sigizde. Biz pişirge yoktu julu, yemistirge yaratılgan. Ketmemeli yaşligimden, yazı gelleri arasından, yazı gelleri arasından. Yaş algılarga kile hamon suyunesim, yılıkile yanakiye yaratasam suyunesim. Biz pişirge yoktu julu, yemistirge yaratılgan. Ketmemeli yaşligimden, yazı gelleri arasından, yazı gelleri arasından. Biz pişirge yoktu julu, yemistirge yaratılgan. Ketmemeli yaşligimden, yazı gelleri arasından, yazı gelleri arasından, yazı gelleri arasından. Tamaşaçılarının yaratkan zirşisi Alsu Fazlıyeva. Kuşlu alkışlarımız. Hem indi cemaat şu alkışlar bilen biz oyunumuzun ikinci ülüşüne köşemiz. Bu ülüşte indi bizim tüp oyuncular tınlarga tügül, dikkat bilen uylarga tiyiş bular. Çünkü ekranға ayırım bir jirdan söz tizme çıkacak. Siz eligi söz tizmenin qaysı jirdan ekanini anglab alıp tügel etip ismin aytip bererge tiyiş Mında bulasiz. kışkırtıra gerek mi? Mında da elbette oyun kuralı başka bildiremiz. Bütün jirde kışkırtarız. Kışkırtmışı bulmayındı hazır azat. Nerse aytası kile cemaat ulda bulsa bu ülüşte çırlarının sözlerin yaxşı bölüp gerek. Uyulalı Uyla eli, bu sözler qaysı jırdan. İhtibar bilen uylaybız, qarıybız, uqıybız hem tez arada cevap beremiz. Oyun kuralların kulga alabız. Tügel cevap un bal kim jinger eken bu ülüşte? Gözüm ala almayım. Aha, Also. gözüm ala almayayım degen sözden uk bilip alıp Мен bulamıyorum. мұңаймым, жаным мұңлана. İsmi? Gözlerim... Dürüst. Alsuğa eli. Ne? Ferit Мұңлану. Әйе. Хатиповның мұңлану. Ferit Хатиповның мұңлану жыры. Alsuğa 10 bal bire hem neticede 30 bal. Peki. Aferin. 0'ны bitirip attın. 30 basın da kasır. Singapore
Уйнашчыларыбыз да моңлана, жанатарларыбыз да шайкала рәхәтләнеп җырлыйлар бүген. Моңланып башланып китте икенче өлешебез. Алдагы җыр нинди булыр икән? Игътибар экранга. Көз җиткәч дигән сүзләр булу белән Зәринә күтәргәне кире төшерде. Зәринә әйдәле. Исем башка. Йөрәк кала, йөрәк сыкрап яна. Исем башка. Кыркасларына. Найна. Син киткәчме соң? Син онытма җирдә мин барам. Ай, Ходаем. Кеше алкышлар белән 10 балны бирәбез Зәринәгә. Ай рәхмәт. Теге сәхнәдә вакыт шулай җырлаганнан соң тынлык тоеп, шушылай рәхәтлек кичерә торган җыр булды. Килешәсездер, мөхтәрәм җәмәгать. Рәхмәт һәммәгезгә дә. Безнең уенчыларыбызның, җанатарларыбызның җырлауыннан хәтта музыкантлар да хисләнә, суза уйнадылар рәхәтләнеп. Икенче өлешнең дә соңгы сорауга килеп җиткән. Игътибар. Нәрендең күзләремә, бер карадым күзләреңә. Һәм төгәл җавап җәмәгать, бер карадым күзләреңә. Нәтиҗәдә 20 балл. Кем язган әлеге җырны?
Бу җыр әле минем авылдашым, якташым Фәтхрахман Әхмәдиевның җырыда икән бит. Афәрин җәмәгать, менә үз якташларыңны белү, алар белән горурлану сиңа 10 бал китерде. İkinci өлешебездә узагына якынлашты, хөрмәтле тамашачылар. Һәм инде көтеп алынган парлак мизгел вакыты Азат Фазылыевка килеп җитте. Мөхтәрәм җәмәгать, Азат белән күпләрегез таныш, шулай да шушы проектка, шушы концертка багышланган сорауларга җавап шишелеш бирер өчен Болгар радиосының бренд менеджеры Хөснетдинова Гүзәлиягә бирәсе килә сүзне рәхим иттегез. Хәерле көннәр. Барчагызга дагы Алсу Азат Фазлыевлар җырлы, моңлы, матур гаилә. Болгар радиосы премиясе лауреатлары булып алар инде 7 ел лайык булдылар. Радио тыңлаучыларыбыз өчен аларның һәрбер җырлары шундый матур, мәгънәле. Иҗатыгыз өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Инде беренчедән җырлы гаилә тапшыруына рәхмәт әйтәсе килә. Бит, монда килгәнгә күптән килгән юк. Сагындырган, чынлыкта сагындырган. Рәхәт шундый атмосфера, якташлар да килгән. Тиздән 9 декабрь бәйрәм. Болгар радиосының милли премия тапшыру тантанасы. Без дә чыгыш ясыйбыз, көтәбез һәрберегезне. Һәрберегезне сагынып, шушы залда күрәсебез килә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Игътибарыңны экранга юнәлтеп, Азат күңелеңә хуш килгән уен коралын гына яңгыратырга кирәк. Баллар алмашынып тора. Баллар алмашынып тора. 30 бал алып куярсың әле менә. Юк. Саксофонда башка сан булыр. Мин тегесендә менә әйтмәкче бит. Тегесендә гармон әйтмәкче идем. Хәзер 30-ны битен икенчегә күчергәнме? Точно әйтәсең. Башың эшлей. Икенчегә күчергәннәр битен. Безнең монда Әйдә саксофон. Искусственный интеллект инде. Саксофон диде ул. Ой-ой. Саксофон. Bir bişne adat. Молодец. Или булай күчерәләр, или булай күчерәләр. Гомер буе везучий булды инде ди Алсу. Минем белән дә повезло ди җибәргән. Мөхтәрәм җәмәгать, Фәрин сорадым, син сорамагансың. 40 бал нәтиҗәдә. Син әлегә тапшыруның җиңүчесе Азат. Әлегә шушы шатлыклык хисләрең белән җырлы гаилә сәхнәсенә рәхмәт дустым әйдә.
Yılları şağlay şillerde Keyli güreş öküyen İminim tuğan avalım İminim tuğan iyem Onu da almayım anıtmayım Avalım uğranların Xətlər boylap Yaraklarga suzılatırganların Onu da almayım anıtmayım Avalım uğranların Xətlər boylap Yaraklarga suzılatırganların Öz edip yaşasam demi Bileminin başı ayağım Avılımda ketip tıra Küpten gibi alaşağım Unutma almayım unutmayım Avılım uğramlarım Xəttir buylap Yaraklarga suzılatırganlarım Rahmetimini bildirirge Sözlerim şitmiminim Kırların uğramların Küngülün irkinisine Unutma almayım unutmayım Avılım uğramlarım Xəttir buylap Yaraklarga suzılatırganlarım Unutma almayım unutmayım Avılım uğramlarım Xəttir buylap Yaraklarga suzılatırganlarım Xəttir buylap Yaraklarga suzılatırganlarım Avılım uğramlarım Azat Fazlıyev. Azatlı indi. Biz Azat bilen diye geldik. Kichkineden bilemiz. Bir konkurslarda qatnaşıp yurdik aның bilen. Mine tavuşı nechik var? Havanda şulay saqlana. Iskitkish, yangırap tura, күчле, моңлы, күзләр тимәсен. Subhanallah. Уңышлар сиңа дустым. Сезнең өчен җан атып торабыз, сезнең өчен, без сезнең белән бергә һәр вакыт шулай иҗатташ, дуз гаиләләр булып яшәйбез. Рәхмәт. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Җырлый гале. Бу бәйгедә biz фондтагы язмаларны тыңлап, арабыздан киткән, җыр, музыка сәнгатенә зур өлеш керткән шәхесләрне искә алачакбыз. Беренче сорау Алсуга. Әлеге җырда кемнең тавышы яңгырый? Birdengi siferle yollar, dik yollar yuvanacağım. Varan tabarmın şikelle, uzalğan yollarına aşam. Varan tabarmın şikelle, uzalğan yollarına aşam. Bu җырчы Татарстанның халык, Россиянең атказанган Эмиль Җәләлетдинов. Эмиль Җәләлетдинов. Афәрин, афәрин дуслар. Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Эмиль Җәләлетдинов башкаруын тыңлап Иртәнге киттек. сихерле юллар дигән җыры белән булды. 10 балл өстибез, нәтиҗәдә 40 балл. 40 балл дуслар. Афәрин. Афәрин. Менә шундый катлаулы безнең 3нче өлешебез. Ләкин Икенче әлеге сорау. сынауны үттеләр дип әйтәсем килә һәм Үттеләр. инде Икенче сорау Азатка. Азатның үтәсе калды. Әлеге җырны кем башкара? Минем bir vaktim doğan, ölüşüme digen gümüşüm, şul bəxtimni izlep yolga çıktım, şul bəxtimni izlep kilişim.
Яғышмасам, шынды шешме тауышлы Вафира апа. Вафира Затулина. Затулина. Бәхет деген жыр белән. Менә бит филармония концертлар залына йөрүнең файдасы. Рахмат сезгә, халкым. Татар халкының 10 бал синеке. Татар Нәтиҗәдә халкы- 50 бал. Нәтиҗәдә 50 бал, афарин, тәбриклибез. Зәринәкәем, сүз сиңа. Әлеге жырны кем башкара? Yanğa bir jır tuda diye söyünçü alıqalı Aq buyunda buyu üstüre məngəgə qalıqalı Ey tımma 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 zıqla tımma tımdım tımdı yıqlasınları Su buyunda kırçay qıyla qızları la qızları ay qızları Tımma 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 zıqla tımma tımdım tımdı yıqlasınları Su buyunda kırçay qıyla qızları la qızları ay qızları Хай, кызлар. Ялгышмасам, бу Равил Харисов. Шулай бит? Афарин, Ник афарин. алкышламыйсыз? Дөресме? Дөрес. Инде Ура! Зәринәбезгә 10 бал һәм нәтиҗәдә 30 бал. Белделәр. тәбриклибез, котлыйбыз инде әлеге тымытык жырын барлык җанатарлар, барлык уенчылар рәхәтләнеп җырлап. Рауля бин искә алдык. Әйе. Рәхмәт яусын. Parlak mizgil өлеше 3-нче уенчыбызга Зәринә Хәсәншинга килеп җитте. Гүзәлия, рәхим итегез бирегә. Саулармысыз? Зәринә Хәсәншина һәр бер яңа җырын яздырган сайын иң беренчеләрдән булып Болгар радиосы тыңлаучыларына үзенең матур җырларын җиткерә. Һәм яхшы фикердә калалар үзебезнең радио тыңлаучыларыбыз. Быел Зәринә Хәсәншина 4-нче тапкыр милли музыкаль премия лауреаты булачак. Алла боерса, һәм үзенең Үрмәгөл җыры белән алтын сынны алып кайтыр дип өметләнеп калабыз. Алып кайтып китәр дип өметләнеп калабыз. Амин. Рәхмәт. Амин. Рәхмәт яусын. Беренчедән җырлый Гали тапшыруына чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде мин монда берничә ел элек катнашкан идем, бөтен нәрсәне онытып бетергәнмен. Бу теге башны эшләтә торганда тапшыру. Ай, рәхмәт Зәринә. Ай, Беренчедән- рәхмәт. Ташлап алдык. Икенчедән, менә тагын бер кат сезнең белән иҗатташ дуслар белән, тамашачы белән күрешеп, үзе бер күңелле ниндидер бәйрәмчә атмосфера дип әйтимме соң. Инде Алла бирсә, барлык тамашачыларны чынлап та 9 декабрь шундый зур тантанада көтеп калабыз. Мин дә үземнең Фәрит абый көенә Риздә Вәлиева сүзләренә язылган Үрмәгөл җырын башкарачакмын. Килегез, күрегез, менә бу матур артистлар булачак. Барсы да. Рәхмәт, Зәринә. Хәзер инде бәхетеңне сынайбыз, дускаем. Игътибарыңны экранга юнәлт. Зәринә, шуннан да күңелеңә хуш килгән бер уен коралын сайлап яңгырат. Мин бу гаиләнең саксофон яратканын аңладым инде. Шуңа күрә мин бүтәнрәк инструмент алып карармын, белмим. Менә Саксофонны бушаттылар инде, Зәринә. фортепиано да бик ошый, баян да бик ошый. Әйдәгез фортепиано булсын. Рояль. Рояль җәмәгать, рояль. Рояль. Артында нинди саннар яшерелгән икән? 10 бал. Нәтиҗәдә 40 бал. Ромашкалар тирбәлә җирдә бер күмелеп тагын күренеп йөгерә йөгерә шаяннан иләр кырда кашыш уйнаган кебек йөгерә йөгерә шаяннан иләр кырда кашыш уйнаган кебек ромашкалар үскән далада искә төште бергә чаклары
yürekler yanlarını basalmışsın süyelesini sağına deyip aldıysın işmini aldıysan süyelesini sağına deyip aldıysın işmini aldıysan Yok ışanmayım ramaşkalarga Aldaşa işalar aldaşa Anın kabri üstünde inini Rizideler üsele basa Anın kabri üstünde inini Rizideler üsele basa Zarina Hasan Şınar. Bugün cemaat tamaşaçılarını da to'xtatib bulmuş, jırçılarını da to'xtatib bulmuş. Şul kadarlık is gitmeli, motor, munglu, ohang bilan ketganingiz için hammangizga da zo'r rahmat. Bizning qarshida studiyamizning munglu Santoqashi xalqaro konkurslar laureati, o'zimchalikli tovush egasi Zarina Hasan Şınar. Hammasi da qatnashuvchilarning o'zimchalikli rahmat sizga hammangizga da. Endi O'yinimizga tip natijalar yasar vaqtda kelib jetdi, hurmatli tomoshabinlar. Birinchi o'yinchimiz Osu Fazliyeva 40 ball yasar. 40 ball. Olsunun janotarlari qo'yasiz. İkinci o'yinchimiz Ozod Fazliyevning jamoat 50 ball. Aferin. Üçüncü o'yinchimiz Zarina Hasan Şınar 40 ball yasar. Topshiruvimizning jinguvchisi Tatar jirini yuqori zavq bilan boshqarib milliy munglarimizga muhabbat tarbiyalagan uchun degan istalikli diplom bilan bo'laklana Ozod Fazliyev sizning kuchli olqishlaringiz. Rahmat Ozod. Sizning oilaga. Sizning oilaga deb so'rashik. Menga senga yo'q butun ol Fazliyevlar, Karimovlar bo'lganda. Voy rahmat. Rahmat do'stim, rahmat. Rahmat. Hammamizda jinguvchi. Şulaytı muhterem tomoshabinlar, haligi ko'rkam motor jir bayramini tamomlar vaqtda kelib jetdi. Bugun bizda qonaqda Bulg'or radiosuning milliy muzikal premiyasining kandidatlari bo'ldilar. Bu talantlı jırçılar, yangi jırlar bilan bir ratdan xalq jırlarında unutmasınlar edi. İnşallah yumushlar tilibіз o'zlarini. Sizga hurmatli tomoshabinlar, o'zimizning ijod turkumi Alina, Ozod, Karimovlar isminden esenlik, sağlık, ko'ngil tinchlig'i tilab sog'lashamiz. Esen emin bo'lib, jırlab yashaylik, sog' bo'ling.